Быел Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт бүләгенә 10 кандидат теркәлгән. Алар арасында Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Абдулла Алиш һәм Шәйхи Маннур әдәби премиялар лауреаты Рафис Корбан да бар. Бу көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында язучының иҗатына багышланган әдәби музыкаль кичә булып узды. Чарадан Фәннур Хәсәнов язмасы. Кичә композитор Илгиз Закировның Рафис Корбан шигыренә язылган «Бетмибез» җыры белән башланып китте. Рафис Корбан балалар өчен эреле-ваклы 30лап китап чыгара. Аның китапларын нәни укучылар яратып кабул итте. Шагыйрь өлкәннәр өчен дә шигырьләр, җыр текстлары иҗат итеп, соңгы елларда бу юнәлештә дә матур үрләр яулады. Искен борылыш ясап, проза әсәрләре яза башлый. Халкыбызның күренекле шәхесләре хакында тарихи әсәрләр, романнар язуга күчә. Әсәрләр китап укучылар һәм каләмдәшләре тарафыннан зур кызыксыну белән кабул ителде. Берничә телдә бастырылды. Аның 4 китабы у безнең милләт тарихы һәм бу китаплардан безнең иң көчле милли чырлар ачыла, шәхесләр аркылы тарихи романнарны укучыга бүләк итеп, бу шәхесләрнең биографияларын бүгенге көндә яңадан танытып, аларны шәхес буларак иҗатларын ачып һәм кеше буларак таныштыра. Апрель айы Тукай айы, туган тел айы. Һәм апрельдә әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә зур казанышларга ирешкән әдипләргә, артистларга һәм башка төр сәнгать әһелләренә дәүләтебезнең иң зур бүләге тапшырыла. Быел бу мәртәбәле бүләккә тәкъдим итүчеләр арасында язучы Рафис Корбан да бар. Көн кадагына кагылыш әсәрләре, үзебезнең милләтпәрвәр кешеләребезне күтәреп, үзенең романнарында чыгаручы, бу инде сирәк эшли торган хәл. Чыккан романнар барында да аларның шәхси тормышларын үтүклап түгел, ничек бар шулай хакыйкатьне язып чыкты. Рафис Корбан, Корбанов Рафис Харис улы, Татарстанның Дөбьяз бүгенге Биектау районы Кече Битаман авылында туган. Татарстан радиосында музыкаль, балалар өчен һәм әдәби тапшырулар редакциясендә эшли. Төрле газета, журнал редакцияләрендә Татарстан язучылар берлеге, Казан дәүләт курчак театры, китап нәшриятләрендә төрле вазифалар башкара. Менә соңгы 6-7 елда мин күчтем прозага. Романнар иҗат итә башладым. Үзебезнең, милләтебезнең күренекле шәхесләре турында. Аларның исемнәрен әлбәттә алар яңа безнең укучы өчен, халык өчен яңа исемнәр түгел, билгеле танылган шәхесләр. Ләкин алар турында бүгенге заман күзлегеннән чыгып, бүген менә без аларга үзебезнең мөнәсәбәтебезне ничек белдерәбез. Шуны күрсәтергә теләп мин алындым бу җитди эшкә, бик катлаулы эшкә, җитди эш дип саныйм мин аны, чөнки алар турында инде күп әсәрләр язылган, халыкка мәгълүм, ләкин яңа роман, яңа әсәр язырга тотынган соң икән инде ниндидер яңа сүз дә әйтелергә тиеш. Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясына кандидат язучы Рафис Корбанга иҗади уңышлар телик. Фәннур Хәсәнов, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.